Ул да яшьләрне яраткан, аларга җитди игътибар биргән, булдыклы һәм өметле кадрларны аеруча хөрмәт иткән. Аның турында легендар шәхес диләр. Социалистик хезмәт герое, Бөек Ватан сугышы ветераны, талантлы җитәкче, 22 ел дәвамында райондагы уңай үзгәрешләр, җитди төзелешләр, данлыклы эшләр башында торган якташыбыз Габбас Кыям улы Гыймадиновка 8 февральдә 90 яшь тулган булыр иде. Бу якты дөньядан иртәрәк китеп барса да, Нурлатлылар бүген дә аның белән горурланып, аңа карата хөрмәт хисләрен саклап, истәлекләрне кадерләп яши. Иң кадерлесе, иң хикмәтлесе бала чактагы очрашу. Мин менә аттай көтеп үстем. Бала чакта әлендә без 7-8 классларда укый торган вакытлар, шул тирәдә колхозның тай көтүен көтәбез. Менә бер көнне яңгыр башланды, сибәле яңгыр, без атларны җиңә алмыйбыз, атлар чабалар, кайшалар, без энекәш белән икәүләп куабыз, икебез дә атларга атланганбыз. Атлар кирип киттеләр будайлар өстенә, чабалар будай өстендә. Без бара алмыйбыз, атларны җиңә алмыйбыз. Бер жактан барабыз, икенче жактан атлар шауып менеп китәләр будай эченә. Шуннан соң бер кара Волга, ул вакытта без Волганың да нәрсә икәнен белмибез, килеп туктады да, шауып төште, зур бер палка тотты, кулына да безгә булыша шаба. Хәзер бер жактан ул куа, бер жактан без куабыз, ләкин атлар бару тыңламый, атлар эшкә кергәннән көлә баралар. Бу пишранып бетте, бу кешенең без кем икәнен белмибез. Бу безгә булышмыйча бер юлаучы дип тә уйлыйбыз без. Шуннан соң без пишкә атларны куып чыгардык, ләкин атлар бик күп будайны таптаганнар иде инде. Шуннан соң бу машинасына барып утырды да, киләләр ди. Без барырга да куркабыз әле. Килегез әле, малайлар, килегез егетләр, килде. Килделәр. Хәзер нәрсә була инде? Белмибез, безне хәзер инде председатель абый безне битерәчәк моның өчен, чөнки без патрау ясадык, таптаттык, безгә ярамыйдыр иман эшләргә. Ул кулына кагаз алды да, иптәш Калимуллин, менә монда әзрәк шушындый хәлләр булды. Малайлар әзрәк бодайны таптатканнар атлардан, син аларга бәйләнмә, бу тапталган урыннарны төзәтегез яки яңадан чәйшегез. Гаппас Кыямович. Менә бу записканы без үзебез аттык, ләкин безгә бәйләнмичә булмады. Чөнки ул, наверное, бездән алдарак аның белән очрашып, бу фикерне аның белән сөйләшкәндер. Шуннан соң безгә гомеребез буена бу истәлек булып калды һәм бүгенге көнгә дә балачакта калган бу яхшылык Гаппас Кыямовичның бүген дә менә күңелдә яши.